Россия президенты Владимир Путин карарыннан календарда яңы гаилә байрамы теркәлде. Быелдан октябрьдән 3 якшәмбеһендә Атайлар көне билдәләнә. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова, программаның кунагы Дәүләт Думасы депутаты Зариф Байгускаров. Һаумыгыз. Хәерле көн. Зариф Закирович, шулай итеп Атайлар көнен календарда махсус теркәп куюның максаты нимәле? Әлбәттә, без ул байрамда битне күптән көттек. Чөнки безнең битне илебездә әсәйләр көне бар. Әсәйләр битне даны медалдары бар, битне әсәйләр капиталы бар, һәм башкалар күптәр. Шул ук вакытта бит менә бала туыр алдананда, бала тугаста онда бит әсәйгән түгел, атайында битне роле бик зур. Улар битне бергәләшеп, кырайдар битне бергәләшеп битне баланы аякка батыралар. Шуның өчен атайларда бит ханнар кирәк, атайларда бит балалар кирәк. Эшләрен дип беләм. Шуның өчен ул менә атайның битендә атай икәнен белдерү өчен атайның битне роле күтәрү буенча ул байрам әлбәттә булырга тиеш. Ул Димәк, атай абруен күтәрү буенча. Атайның абруе ул бары тик календарда ниндидер датаны билгеләп куюннан күтәрелмәй. Ничек яулана атай абруе? Минем карамакка һоңгы менә безнең елларда атайның роле кәмене. Шуның өчен без былтыр Башкортстан Республикасының атайлар ролен күтәрү буенча төмәк мәгать оешмаһы булдырдык. Ул идел коры дип атала. Шул оешманың битендә төп максаты атайларның шул баһын күтәрү буенча. Чөнки менә безнең бит барыбер ничек кенә булһа, аерылса улдарды үстерүдә атайларның роле бик зур. Юк әйтмәйнә бит безнең халыкта атайдан күргән укъянган дип, әсәйдән күргән тун бескән дип. Менә безнең бит әлеге вакытта егетләрнең битне күбе әрмәгә барырга тырышмайдар. Менә безнең республика битне 13 меңдән күбрәк атайлар балаларын кырадан баш тарталар. Ул минең уйлагымса, ул тәрбия төшмәдән, атайларын тәрбия итешмәдән. Менә әлеге вакытта мен хәтер микән, хәтер яшь бала белмәгедер. Ул бит менә аша утырганда атай әйтмәенсә, гаилә балалар ашамай башлайдыган, ашамайдар иде. Ул бит шундай атайга бит шундай теге һөю, атайга бит шундай бит ихтирам зур иде. Ал безнең башкортлардан үзләренең шундай гаилә традиция, гаилә юлаһы дип әйтергә кирәк, чөнки өстәлгә ашарга утырткан сактагы иң беренче гаилә башлыгына утырталар. Әйе, шулай һәрбәгать булды. Һәм менә безнең битендә атай әйтмәенсә, утыру да юк иде. Һәм менә атайның битендә ул берәм карашдан курка тагынак. Хәзер битендә яшьтәр улай түгелдер. Ул курку да түгелдер бәлки, ул ихтирамдыр, шулай бит. Ихтирам әлбәттә зуррак. Бына бүген һуң атайның абруе ул бит икенчерәк яулана. Бүген безнең җәмгыятьтә демократик тәртиптәр барыбер да иркенрәк кулланыла. Шул ук гаиләләр демократик. Бүген атайлар абруйдан ничек яулай? Минем карамакка ул теге әлбәттә тормыш үзгәрә. Шулай булһа, атайга битендә ихтирам, атайга булган һөю, атайга булган теге рәхмәт һүзе ул һәрвакыт булырга тиеш. Шул ук менә атайлар көндә битендә, әгәр дә һин битне үзең барып атайыңны котлап, атай менә һиңа рәхмәт безгә үтәдең бит шайтып карарың дип әйтһә, атайларга битне барыбер ул рәхмәт. Һәм балаларыңа да өлге күрһәтә. Әлбәттә балаларга да битне менә үзең бит яндәрне өлге буласак. Шуның өчен һәм икенче яктан битендә атайлар битне үзен атай дип тоясаклар. Менә мин шул балаларны тәрбияләм, бик кадәр тәрбияләмәгәнмен. Һәм анда әлбәттә шундай теге шундай горурлык тойгыһы, шундай үзеңне ышаныслыгы уянсак дип беләм мин. Бына атамнан бала арасында мөнәсәбәт нинди? Минең уйлагымса, атай менән ул арасында ул теге дуҫтар сабыгы ди. Шулай бала атайда битне атай икән бер ашнан тора кирәкмәй. Менә мине мисал өчен атайым битне тәрбияләнем, ягъни яшермәйм. Бөтен мәгә мине атайым өйрәтте. Ул битне кайда гына бу хакта битне бергә булып битне, улым шулай тиеш дип битне, улым булай тиеш дип. Айтыгай менә улым олы кеше бастырганда бер кысында ултырма дип. Иле олы кеше кулына әйбер тоткан икән, күтәргән икән, барып ярдәм ит дип әйтгән. Хәзерге вакытта бит шундай нәмә онытылып бара. Без бит күрәбез, хәтта менә җәмәгатьне дә бит общественный транспортла яшьтәр битне утыралар, алар бастыралар. Ул дөрес түгел. Һәм ошо хакта борсылуу белдереп, бына традицион гаилә кыйммәтләре югалуыны белдереп, конституцияга ла үзгәрешләр индерелде. Гаилә айрым статья билдерелде. Шулай бит. Димәк, дәүләт тарафыннан бына шундай традицион гаилә кыйммәтләрен хаклауга зур игътибар бирелә. Әлбәттә, чөнки менә безнең битне аерылса чит илдә, без битне күрәбез, традицион түгел гаиләләр битне баракка килә. Ул бит безгә хас түгел, ул безгә бит үсит нимә? Бездә атай булырга тиеш, бездә әсәй булырга тиеш.
атай үз урында, әсәй үз урында. Шул вакытта гына ул тулы гаилә була, шул вакытта гына бала битендә үзен бәхетле һәм тәрбияле тоясак бит. Шул вакытта гына ул. Тагын да бер дә кайтып әйтәм, бу моны безнең малайларда бит айырылса, ул ирек итеп тәрбияләргә кирәк. Улар моны гаиләгә битендә курауга әдәп түгелдер кайһылар күптәре. Чөнки тәрбиядә битендә әтәйләрнең роле күбрәк, аталарга кемрәк минем карамакка. Һәм буны инде төзәтергә кирәк дигән фикердә һәгәт димәк. Әлбәттә, иә. Буны язгыһын республикала атайлар коры, ирдәр коры үткәрелде. Унда ниндидер эш планы, резолюция, программа кабул ителгәйнеме? Бүген улар ничек тормышка ашырыла? Әйе, ул безнең анда үткәрдек битендә шул карар кабул иттек. Уның буенча бүгенге эшләр бара. Безнең әле моны уже 8 районда үзебезнең филиалларда булдырдык. Унда безнең бит эш тәрбияләү түгел, моны ирегетәргә битендә спорт менән шөгыльләнү. Сәламәт тормыш алып. Ул битне балалар шөгыльләтә битендә, балалар бергә битендә эшләп битендә, күнекмәләр эшләп битендә, алар бергә зарядка эшләү. Шул вакытта иртәргә моны эш ысулдары табу, үзеңдә табу битендә. Моны безнең бит халыкка ул хас түгел, үзеңдә битендә эшендә асу. Безнең бит халык йөргән битендә шул бер эш булһа, шунда көн йөреп кенә эшләргә дип. Менә шунда ук безнең битне егетләр булдылар. Уатлардан элек миндә сит йөрдем дип сит җиргә йөрдем дип, Сибиргә йөрдем дип, Мәскәүгә эшкә йөрдем дип, менә хәзер үземне эшендә астым дигәннәр бар. Һәм аксанлы күрә эшләйм, һәм минем бит балаларымны да карайм дип әйткәннәр күптәр. Минем карамакка шулай шунда эштәдә күбрәк албарграк, шул безнең халык үзенә үзе теге шөгыль табып, үзенә үзе эшләһен дип хезмәт һәм менә шундай ыңгай өлге күрһәтергә, ир-егетләребезне күрһәтергә, уларны өлге итеп күрһәтә белергә кирәк, шулай бит. Әлбәттә, онда егетләр белән күптәр, алар менә шул үзләренең битендә балаларын карап битне, майдан үдәрәмен йөртеп битне, үдәрен өйрәтеп, шунда егетләр күптәр икән, үзем аптырап куйдым. Хатта менә беренче битне булдым кафала, үзләре битендә аскандар, үзләренең малайлары шунда эшләйдәр. Үзләренең кызлары шунда эшләйдәр битендә, һәм улар икенчесе бөтенләй. Улар уже менә теге заман балалары битендә. Минем карамакка ул бик һәйбәт, шулай булат ишетә дип беләм. Буна яңрак мәгълүмат булды. Республикала кайһы бер атайлар байтак кына уларның ханы декрет ялына ала китә. Буна бу декрет ялын файдалану мөмкинлеге бирә әлбәттә илдә закондар. Ул атайның абруен күтәрәме, әллә киресенчә какшатамы? Ул дөньяга төрле хәлләр була. Закон буенча без ондай хукук бирдек атайларга ала. Шул вакытта була битендә менә әсәйләрнең битендә булай эшләре була. Атайның битендә эше шундый төпле эше булмаган хәлләрдә була. Шул вакыттарак атайлар да битендә диккәт кайтып балаларын карайдар. Онда саклар күптәр. Менә яңрак кына без Мәләвез районында бер атай үз балаһын бирде карай. Молагыл дигән авылда. Ул балалар бөтенләй мәктәптә укыйлар. Без битендә шул ярдәм кирәк булгач, уга битендә ярдәм итеп, шунда мебель алышып, киемнәр алышып балаларына апарып шуны бирдек. Һәм шунда мин күрдем, ул һәр баланы үзе карай. Кылының битен сәсен үрепме, эшләпме, малдар менән бит спорт машиналарны, уларны киендереп, улар менән бергә эшләп йөри, шунда аталар күп бит алар. Һәм шунда аталар да менә улар үрнәк булат иштәр, һәм монда аталар да бит күтәрергә кирәк. Ничек күтәрергә мөмкин? Ничек уларны ямгыятькә танытырга мөмкин? Сынап та буна ирдәр коры үткәргән сакта ундай атайлар игътибар үзәгендә булырга тиеш дип белдерәнек тә. Социаль сәтләр, телевизион тапшырулар ничек? Әлбәттә, менә без битне булдырдык, атайларда битендә данлау буенча медаль безнең атай менә спорт буенча битендә, атай эшкуар буенча, атай битендә менә шул төрле номинацияларда эшләп куйдык та. Беренче тапкыр тапшырдык уларда. Тапшырдык, без аны битен даим тапшырсакбыз. Менә шунда атайларда бит күрәдек тиеш бит. Аларда бөтен халык белергә тиеш, һәм алар менә кулланга тиеш дип беләм. Һәм ул бит балаларга да бик горлык битендә шунда атайның шунда булуы. Һәм монда атайлар әйтәм күптәр, хатта менә мин беләм битендә үзем барганым бар гаиләләренә, ул 5 малайлары бар, 4 малайлары бар. Шулар атайлары 5 кырайдар. Үзләре белән йөрүдә битендә, шәтеп битендә спорт машиналарны шулай булга тиеш дип беләм мин. Һәм буна ул беренче тапкыр бирелгән медаль, димәк киләһе елда ла бу медальгә дәгъва итеп була. Әлбәттә, безнең анда номинациялар күптәр. Без бирәбез битендә, үзебез игълан бирәбез. Анда килә заявкалар. Шул заявкалар буенча безләр карап, уларны үдәрбез барып битендә тикшереп карайбыз да, һәм шуннан шул комиссияның карары буенча шуларны без билгеләп чыгабыз. Менә без яңрак кына бит үткәрдек тагында бер шундай мероприятие, ул булды Бөрьян районында. Без заявкалар буенча егык битендә атайлар һәм улдарын онда үткәрдек, бит аттар туры үткәрдек. Шунда битендә атайлар, улдары килделәр дә илләп, атай битендә һәм улы һавай битендә аттарда шул урманга сыгып, тауларда йөреп,
бергә битендә шунда берәүне ярдәм итеп, еллар асыгып бит аттары менән шунда кастрюля ягып, кастрюлянда утырып, үзләр бергә ашыга бешереп, бергә йоклап, шатып йөрүнек бик һәйбәт булды. Нык акчаны. Ягъни бу атай менән ул арасындагы бәйләнешне ныгыту буенча, чөнки без битендә моны эштәре битендә балалардан табыз, ә монда битендә анда телефон эшләмәй. Ул битендә атай менән ул бергә булды битендә. Бер-берне ярдәм итеп битендә һәм булды битендә шунда спорт ярышлары. Атай менән ул бер команда, атай менән ул бер команда, шулай дип ярышып, нык акчаны әлбәттә без ул уеннарда Елхайны оештыргалар тоже. Дәүләт Думаһының эшмәкәрлегенә килгәндә, һез быел 8нче сакырылыш депутаты, һайлаучыларның һезгә шундай ышаныс белдерде дип әйтик. Киләсәктә эшмәкәрлегегезне, эшегезне ничек оештырмаксыгыз? Мин быел икенче комитетка күстем. Ул озак уйлаганнан соң ул комитетлар безнең экология һәм табигать саклау комитеты. Чөнки безнең аэроса битне урал ягында күп урлайлар битендә безнең табигатьнең шул безнең моторлыкларын, таштарды битне, алтынды, урманды. Гомумән Башкортстан өчен экология мәсьәле һәр вакыт кыркыл булды. Әлбәттә, онда бит бөтен нәмәләр керә. Безнең битне шул битне һавалык керә битне. Шул ук менә безнең битендә нидер кылыктар керә, или свалкалар керә битне. Шул ук безнең менә беренче битне безнең калларда битне экологик хәл бик яхшы түгел. Теге заводтарның битне төн сыгыула битне. Шуларда карап буенча закондар сыгару буенча эшәгә уйлайм инде, шуларда булдырмау буенча һәм әлбәттә Мәскәүдән акча алырга, шул битне свалкалар эшләр буенча, шул ук безнең рекультиваслар буенча эшләгән, шулар буенча шул яктан ютыкта актив республикага ярдәм итәргә. Әлбәттә, һичшиксез. Республика һәм аның халкына. Бuna гаилә проблемалары буенча һорауларны мөгаен дә ситтә калдырмаһыгыздыр, чөнки ул да барыбер бuna гаилә экологиясы, шулай бит. Әлбәттә, гаилә буенча эшләсәкмен, минем принцип үтәгән законымда бар, әле киткән, алар кабул итмәгәндәр, шул аларның бере битендә biz закон эшендә бар, эштә алып барабыз. Ул да булһа теге гаилә битендә көч куллану буенча ул законны битен бергә эшләнек. Ул законны тоже без яңа хәтлем кертергә уйлайбыз. Һездән инде тамашачыларга теләктәр байрам алдыннан. Менә безнең битендә илебездә беренче тапкыр атайлар көн белдерәбез. Ул иртән һоң буласак битендә воскресенье көндә 17 октябрь. 17 октябрь. Шуның өчен шул байрам менән мин атайларны сын күңелдән котлайым. Әлбәттә, беренче сиратта һаулык теләйм һәм тагын да теге үзегезнең улларыгыз, балаларыгыз, кызларыгыз һәр вакыт һезне куандырып торганнар. Улар белән бергә булыгыз, чөнки без ничек алар белән битендә аралашабыз һәм улар да үзләренең балалары белән шарасаклар. Улар чөнки бөтен нәмә белән һәмдерп алар. Шуның өчен һезгә итәнек һаулык, уңышлар теләйм. Рәхмәт, һезгә лә гаилә иминлеге теләйбез. Уңышлар. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиялә Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгускаров булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.